الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام. ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله المبعوث بالدعوة إلى دار السلام صلى الله تعالى وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه في عهده، خصوصا على الأئمة خلفاء رسول الله على تحقيق أمراء المؤمنين حضرة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Bütün галәмләрне юктан бар итеп, һәрбер җан иясенә ризыгыны тәкъдир иткән Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә шиксез мактаулар, хәмдү сәнәләр булса иде. Аның хак илчесенә, ахыр заман пәйгамбәренә Мухаммад алейхиссәламгә бәгыремездән чыккан салавати шәрифләремез һәм дә изге догаларыбыз булса иде. Бүген җомга көнне дип мәчеткә пакланып, гөселләнеп килгән мөселман дин кардәшләрем, әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Иртәгә безнең кояш баю белән Бәраат кичәсе кергән була. Аллаһ боерса, бик изге кичәләрдән бер кичәдер. Бу кичәнең, Бәраат кичәсенең мәгънәсе инде без әйтәбез, паклану, чистарыну, гөнаһлардан арыну. Расулебезнең саллаллаһу алейхи ва саллям бу кичәдә шәфәгать, бөтен шәфәгать өммәтенә шул кичәдә бирелде, Бәраат кичәсендә. Бөтен галимнәрнең килешүе белән Бәраат кичәсе гыйбадәт белән үткәрү бөтен галимнәр яхшы күрделәр, ягъни бөтен галимнәр рөхсәт бирделәр. Кадер кичәсе, чөнки Кадер кичәсе гомер буе кылынган гөнаһларны гафу иткән кебек, җомга кичәсе дә атна эчендә эшләгән гөнаһларны гафу иткән кебек, Бәраат кичәсе дә шулай ук бер ел эчендә эшләгән гөнаһларны гафу итәр икән. Моны бик күп имамлар, инде галимнәр китапларда да китерәләр хәдисләрне һәм тәфсирләрдә дә моның турында языла. Без беләбез, безгә мәгълүм биш кичә бар, ул кичәләрдә кылынган догалар кире кагылмас, беренчесе дип әйтелгән инде җомга кичәсе, беләбез, җомга кичәсенең кылынган догалар кабул булыр. Хәтта җомга вакытында бер сәгать бар, әлбәттә, дога кабул булыр. Һәм дә шулай ук Кадир кичәсендә кылынган догалар, икенчесе. Өченчесе һәм дүртенчесе бәйрәм кичәләрендә кылынган догалар да шулай ук кире кагылмас һәм бишенчесе дә ул Бәраат кичәсендә кылынган догалар да шулай ук кабул булып, кире кагылмас. Хәзрәти Айша радыяллаһу анһтан риваять ителә, Табарани, гафу итегез, Әл-Тирмизи хәдисләрендә һәм Ибн Маҗа хәдисләрендә дә шулай бу хәдис үтә. Хәзрәти Айша риваять итә. Расулимиздән саллаллаһу алейхи ва саллям дәреслектә дип әйтә, Аллаһның рәхмәте Шагбан аеның уртасында төшеп, Һәм ул кичәдә Бәнү Кәлб кабиләсенең сарыкларының йоны саны хәтлек кеше гафу ителер. Бәнү Кәлб кабиләсе иң күп сарык асраган бер кабилә икән Расулимыз заманында. Расулимыз әйтә, шуларның дип әйтә, сарыклары бик күп булган икән, аларның йоннары хәтлек дип әйтә, саннары хәтлек, йоннарның саннары хәтлек кеше шул көнне, шул кичәдә бик күп миллионлаган кеше гафу ителер икән дип әйтелә риваятләрдә. Һәм дә тагын бер хадистә Расулебез әйтә, Шагбан аеның 15 кичәсендә гыйбадәт кылыгыз дип әйтә. 15 кичәсе керсә гыйбадәт кылыгыз һәм көндез исә ураза тотыгыз дип әйтә Расулебез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Чөнки Аллаһ Тәгалә ул кичне кояшның чыгуына кадәр дөнья галәменә рәхмәтен җибәрер икән. Аллаһы Тәгалә әйтер икән, бармы тәүбә итүчеләр? Тәүбә истигъфар итүче булса, аны гафу итәрмен. Бармы ризык сораучылар? Ризык сорагыз миннән, дип әйтер Аллаһы Тәгалә. Авыручылар бармы? Авыр хәлдә алып калып, авырга дучар булганнар бармы, дип әйтер икән Аллаһы Тәгалә, мин анарга саулыгын, сәламәтлеген бирермен, дип әйтер. Инде менә шулай итеп Аллаһ субхана ва тәгалә бу кичәдә бәндәгә бик якын була икән. Һәм әлбәттә безгә мөминнәргә бу кичәдән файдаланырга кирәк, гафу сорарга кирәк. Расулимыз саллаллаһу алейхи ва сәлләм пигамбәр булмастан, пигамбәр булуыннан карамастан, Барыбер көнендә 70, кайбер риваятләрдә 100 тапкыр истигъфар кыла икән Расулемез. Ә безгә исә нәрсә кала? Өммәтенә, әлбәттә, шулай ук истигъфар итәргә, Аллаһтан гафу сорарга. Бәраат кичәсендә бер ел эчендә булачак эшләр хакында хөкем кылына дип хадисләрдә языла. Хәтта әҗәл һәм гомерләр билгеләнә икән бу кичәдә. Ягъни, бу кичәдә билгеле ризыклар, кемгә нихәтлек ризык, кемнең ризыгы туктала, кемнең гомере озыная, кемнең гомере кыскара дип, бу ел, шул ел эчендә билгеләнә икән бу хөкемләр. Шуңа күрә дога кылырга кирәк. Аллаһның Расуле әйтә, әгәр берәр нәрсә тәкъдирне үзгәртсә иде, ул да булыр иде дога дип әйтә. Доганың шуны хәтлек әһәмияте бар, җәмәгать. Дога кылырга кирәк. Дога бик күп нәрсәләрне үзгәртергә мөмкин. Бу мөбарәк кичәдә Җәбраил алейхиссәлам Пәйгамбәремез Мухаммад алейхиссәлам янына килеп, Эй Аллаһның Расуле, Аллаһ Тәгалә бу кичәдә шактый күп кешене кичерер. Бик күп кеше гафу ителер бу кичәдә. Ләкин шул биш сыныфтан тыш Биш кеше, биш сыныф кеше гафу ителмәс. Кем алар? Беренчесе, мөэминнәр белән талашып, мөселманнарны кимситү, кимсетүчеләр. Мөселманнарны кимсеткән кешеләр бу кичәдә һаман да фетнә эшләүчеләр булса, аларны Аллаһ Тәгалә гафу итмәс. Икенчесе, туганлык епләрне кисүчеләр. Туганнар арасында епләрне кисәргә ярамый. Бу бик мөһим нәрсә. Өченчесе тәкәбберләр. Тәкәбберләр җәннәт исене дә алмаслар. Аларга җәннәт исене хәтта җәннәтнең исе дә аларга хәрам булыр. Дүртенчесе ата-анасыны рәнҗетүчеләр. Әти-әнисен рәнҗеткән кешеләр бу кичәдә гафу ителми икән. Һәм бишенчесе, гомерләрнен сәрхушлектә үткәрүчеләр, хәмер-аракы эчүчеләр, хәмер-аракыны эчкән, дәвам иткән кешеләр, алар исә бу кичәдә гафу ителмәс. Менә шундый Аллаһнын, дип әйтик, җибәргән безгә бүләге, Бәраат кичәсе, кайбер галимнәр әйтә, Кадир кичәсеннән килгән бер кичә, әһәмиятле бер кичә. Шуңа күрә, җәмәгать, файдаланыйк, аны изге итеп үткәрик. Әлә иннә әхсәнәл кәлам вә әбләган низам кәламуллаһил мәликил азизил аллам, кәмә каләллаһу тәбәрәкә фил кәлам вә изә куриәл Куръану фәстәми'у ләһ вә анситу ләалләкум турхамун.